Qozanның Тынычлык бистәсе зиратында Роберт Миннуллинны искә алдылар. 1 август шигърият күгендә якты йылдыз булып кабынган шагыйрь, журналист, сәясәт эшлеклесе Роберт Миннуллин көне булып кирип калды. Быел аның туына 75 ел. Шагыйрьне искә алу чарасыннан Ләлә Зайнуллина репортажы. Qozanның Мирный бистәсендәге мөселман зиратында шагыйрь каберенә чәчәкләр салынды, рухына дуга кылынды. Роберт Миннуллин исеме 20-нче гасырда шигърият күгендә якты йылдыз булып атылды да, иҗаты аша укучылары күңелендә мәңгелеккә уелып калды. Ул тыныч, тыйнак кына үзенең бик зур эшен алып бара торган кеше иде. Ул үзеннән шул кадәр зур эшләр калдырды. Тәрбияви яктан кешенең күңеленә керә торган җырлары, шигырьләре, үзенең тотышы белән генә дә ул үзе бер үрнәк шәхес иде. Дәүләт советында эшләгәндә дә татар әдәбиятына, татар мөхитенә аны саклауга зур өлеш кертә торган зур, гаять зур, мәшһүр шәхесебез. Ул татар, рус, башкорт һәм тагын бик күп телләрдә басылып чыккан 120-гә якын китап авторы. Аның сүзләренә язылган җырлары халкыбызның җанына сиңгән. Менә Роберт абый 90-га җитеп, вафат булса да, йөзне булса да, барыбер ничектер вакытсыз киткән булыр иде. Шагыйрьнең кабер ташына да шигырьләремнән табарсыз, әгәр кирәк булсам дип язылган. Әйе, еллар узу белән аның кирәклеге ныграк сизелә. Шигырьләремнән табарсыз ди. Ләкин чынлап та үз шәхесе әйткәнчә үзе сагындыра. Роберт Миннуллинны искә алуга багышланган иҗади очрашу Казанның Ямашев урамында урнашкан аның исемендәге Республика балалар китапханәсендә дәвам итте. Узган ел Республика балалар китапханәсенә аның исеме бирелде. 2023 елда шагыйрьнең кызы Таңсылу Сабирова тарафыннан Роберт Миннуллин исемендәге татар әдәбияты һәм сәнгатенә ярдәм фонды оештырылды. Бүгенге көндә зур истәлек юбилей чарасы планлаштырыла, ул көзгә таба дип уйланыла. Шөкер, аның иҗаты фәнни-гамәли конференциялар оештырылып та дәвам итә. Роберт абый бит ул безнең татар әдәбиятында гына билгеле шәхес түгел. 70 яшьлек уңае белән без Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлары институтында аның халыкара фәнни-гамәли конференциясын үткәргән идек. Анда дөнья буйлатып галимнәр килде. Менә Алла бирсә, быел октябрьнең 20-21 көннәрендә бу конференция безнең янә институтыбызда булачак. Шагыйрьнең иҗаты бүгенге көндә безгә бик тансык, шәфкатьлелек, самимилек хисләре уята. Үзебезгә генә хас моңыбызга төшендерә. Бүгенге татар әдәбиятыннан, татар шигъриятыннан моң китеп бара. Роберт абыйның мәктәбендәге тәрбияләнгән, шундай дулкынланып, яралган һәм тәрбияләнгән моң шактый сыйгая бара. Һәм менә бу искәртү кебек тә минем өчен, мин аны көн саен менә яңа буын шагыйрьләренең шигырьләрен укыганда да, җырлар тыңлаганда да. Шушы моңны тапмыйм кочагында. Роберт абыйның моңын тапмыйм. Аның мәктәбен тапмыйм, һәм аның язмышын тапмыйм. Менә шуңа күрә безнең өчен, аның шәкертләре өчен бүген шушы моңны ныграк сакларга кирәк. Әйе, халык шагыйре иҗатын саклау, киләчәк буыннарга тапшыру иң мөһиме. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.